أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إلهي آمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى صراط نورا، وفي الجنات رفيقا، ومن النار سترا وحجابا. Ya Rabbim, укыган намазыбызны, укыган җомга намазыбызны, кылган догаларыбызны, тәсбихларыбызны, укыган Коръән сүрәләрен кабул кылып, әҗер савапларына ирештерсәң иде. Хата кимчелекләр булса, гыйбадәт кулларыбызда киң рәхмәтең белән гафу кылсаң иде. Хәзерге минутта укылган, я Раббым Аллаһ, Коръәннән әҗер савапларны барлык пәйгамбәрләр, сөекле пәйгамбәребез Мухаммад алейхиссәламның рухына ирештерсәң иде. Шулай, я Раббым, мәхәлләбездән дога яткан үз хозурыңа күчкән мөселман кардәшләребезнең рухларын шат кылсаң иде. Я Раббым, бу көннәрдә үз хозурыңа күчкән Филистиндә булган мөселманнарның рухларын шат кылып, каберләрен нурлы итсәң иде. Я Раббым, исән булганнарыбызга барлыгыңа, берлегеңә инанып, кушканнарыңны үтәп, тыйганнарыннан тыелып, чын мөселманнар булып яшәү бәхетен насыйп әйлә. Ил көннәренә бәрәкәт бир, тынычлык бир. Я Раббым, җир шарында яшәгән барлык мөселманнарга да, бигрәк тә бүгенге көндә авыр хәлдә булган, Газзада булган, Филистиндә булган мөселман кардәшләребезгә үзең ярдәмеңне, сабырлыгыңны, җиңеллегеңне бирсәң иде. Аларны авыр сынаулар белән сынамасаң иде. Я Раббым, залимнарга юл куймасаң иде, аларга һидаят бирсәң иде. Я Раббым Аллаһым, рәхмәтеңнән, ярдәмеңнән калдырма. Озын һәм хәерле гомерләр кичереп, үз хозурыңа да Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәд Расуляллаһ дип кайту бәхетен һәммәбезгә насыйп ит. Бирахмәтикә йә әрхәмер рахимин. Җомга мөбарәк булсын. Җанат.